Гөслә турында мин кечкенә чактан ишетә беләм. Әби сөйли иде, авылда гөсләчеләр булганы турында, аларның исемнәре турында. Чын гөсләчеләр белән мин беренче тапкыр ул Балтач районында булды. Балтач районы иске Чепья авылы, шулай ук Дорга, Субаш авыллары. Анда гөслә ясаучылар турында һәм дә гөслә уйнаучылар турында шактый мәгълүмат тупланды. Ул инде 1977 елны башланды андый эш. Гөсләчеләр ул вакытта күбәя әле, авыл сайын 5-6 гөсләче хатын-кыз бар иде. Алар сөйләвенчә, әле тагы да элегрәк авылда һәрбер кыз бала да уйный белгән гөсләдә. Чөнки ул вакытта шундый гадәт булган. Кыз бала туа икән, аңа гөслә бүләк иткәннәр. Гөслә бүләк иткәннәр дә шул 5-6 яшь тулганда инде әкренләп гөсләдә уйнарга өйрәтә башлаганнар. Чөнки кыз бала тегү өчен генә түгел, гөсләдә дә уйнарга тиешле булган. Һәм дә менә ул кызларның дәрәҗәсе әле гөсләдә уйнау, матур итеп гөсләдә уйнауда да булган. Инде менә төзелеше буенча шулай ук мин сораштырдым, шунысы аңлашылды. Менә гөсләнең иске өлеше, иске капкачы, ул нәзик итеп пычкы белән киселгән наратлы тактасын тәшкил итә. Инде аскы ягы, инде ул калынрак такта булса да ярый. Боргычлары элек эшләгәннәр кипкән кайын агачыннан. Бүгенге көндә менә инде тимер боргычлар куябыз, чөнки алар кылларның көйләгәндә алар әйбәтрәк тота, чөнки агач барыбер йомшаграк, ул шуңа күрә тимер булуы кулайрак. Элекедән бирле инде кылларын сарык чәгесеннән эшләгәннәр. Ул сарык чәгесеннән башта бер ягыннан кискәннәр, чистартканнар, ички йомшак ягында алып чиста суда жуганнар аны. Аннары 1-2 көн тузлы суда тотканнар. Аннары тагын бер тапкыр юганнар да, бик кояшлы булмаган көнне, җәй көне бер читәнгә бәйләп, аны тарттырганнар һәм дә бурып шундый итеп менә киптерергә куйганнар. Аны 1-2 көн киптергәннәр. Шуннан ул инде бөтенләй кибеп бетмичәге, анда бераз әле май бераз гына барыбер. Әмма ләкин ул шактый нык кибә. Әле бу гына җитми, аннары балавыз белән шушы кылларны шомарталар. Кылларны шомарткач кына ул яңгырый башлый. Без инде бүгенге көндә күнектек тимер кыллы гөслә тавышына, һәм без уйлыйбыз, ул гел шулай булган дип. Юк, элекке заманда ул менә арфа тавышы шикелле. Арфада да шулай ук ул шәгедән эшләнгән кыллар йомшак тавышлы булган. Гөсләнең үзенчәлеге шул, ул туйларда гына да түгел, инде төрле мәҗлесләрдә дә киң кулланылган. Аннан тыш әле ул төрле ритуаль йолаларда да кулланылган. Безнең хәтта әле күренекле җырчыларыбызның бабалары да күренекле гөсләчеләр булган икән, кубызчылар булган икән. Менә безнең халык артисты Виталий Агаповның бабасы заманында үзе кулдан ясалган скрипка, думбра, гөсләләр дә эшли торган булган. Бүгенге көндә инде әкренләп гөслә дә яңадан кайтарыла башлады дип әйтергә була. Чөнки бүгенге көндә инде гөслә ясаучылар да, гөсләдә уйнаучылар да, Аллага шөкер, бар. Айрым кешеләр дә кызыксына, шулай ук безнең музыка мәктәпләрендә дә гөслә күренә башлады. Мондый игътибар ул аңлашыла. Чөнки
Дөньяда күп халыклар үзләренең традицияләрен күзгә күренеп югалталар. Халык бер дә югалтасы килми. Менә безнең илдә дә шундый ук ситуация, борынгылыкны саклаган һәм дә тире килеш бүгенге көнгә кадәрле килеп җиткән кораллар арасында гөсле ул беренче урыннарны аладыр. Чөнки борынгы кораллар инде ул борынгы заманда да күп булмаган, әмма ләкин ни гаҗәп гөсле бүгенге көнгә кадәр сакланып калган һәм дә аның яңгырашы белән Арча, Балтач районында бүгенге көндә дә барып, тыңлап, ишетеп була. Кайбер кеше әйтә, әйдәгез гөсләрне реставрация ясыйк, аны универсаль корал итик, аңарда төрле көйләр уйнарга мөмкин булсын, шул ук композитор әсәрләрен Европа классикасында уйнарга көйлик дип, юк, кагылырга ярамый гөсләргә. Ул үзенең шушы пентатоникага корылган көйләнеше сакланып калсын, аның бөтен үзенчәлеге шунда.